Соңгы мәгълүматлар буенча Чуашстанда 40 меңгә якын татар гомер итә. Алар башлыча республиканың Батыр, Комсомол һәм Шомыршы районнарындагы авылларда яши. Чабаксарның үзендә 5 меңгә якын татар исәпләнә. Моңа кадәр татар чараларының байтагы Урмай һәм Шыгырдан авылларында үтә торган булса, оештыручылар бүгенге форумны республика башкаласында уздырырга булганнар. Бу мәртәбәле чарага күрше төбәкләрдән дә кунаклар чакырылды. Чувашиядә бик көчле тәҗрибәле татар теле укытучылары эшлиләр. Аларның мәктәпләрендә татар теле 6-6 сәгать укытыла. Һәм аның нәтиҗәсе буларак аларның укучылары төбәк-ара, халыкара олимпиада җиңүчеләр булалар һәр вакытта да. Шуннан да Чуашстаннан килүче укучылар да, укытучылар да Казанда уза торган байтак бәйгеләрдә җиңүче булып кайталар. 20 еллык хезмәт стажы булган Чулпан Вахитова узган ел Россиянең иң яхшы татар теле укытучысы конкурсында җиңү яулаганнарның берсе. Беренче мәртәбә барганда куркыта, әмма дә ләкин баргач дусларым белән, менә бу коллегалар белән очрашкач, телле төбәктән килгән коллегалар белән очрашкач, тәҗрибә уртаклашасың, үзеңә күбрәк тәҗрибә алып кайтабыз. Федераль дәүләт стандартлары буенча мәктәпләрдә ана теле атнасына 3 сәгатькә кадәр укытылырга мөмкин булса да, Чуашстандагы кайбер татар авылларында аны 5-6 сәгатькә җиткерү җаенда тапканнар. 5-нче класста 6 сәгать, 6-да 6 сәгать, 7-дә 4 сәгать, 8-дә 4, 9-да 4 сәгать. 5-нче сыйныфтан алып 9-нчы сыйныфка кадәр барлыгы 18 сәгать, 5-нче сыйныфта 2 сәгать әдәбият, 2 сәгать татар теле, 6-нчы сыйныфта 2 сәгать татар теле, 2 сәгать әдәбият, 7-нче сыйныфта 3 сәгать әдәбият һәм татар теленә бирелә, 8-нче сыйныфта 3 сәгать бирелә әдәбият һәм татар теленә, 9-нчы сыйныфта 4 сәгать бирелә, 2 сәгать әдәбият, 2 сәгать татар теле. Сер түгел мәктәпләрдә татар теле дәресләренең саны беренче чиратта директорлардан, аларның ата-аналар белән эшләвеннән тора. Атнасына сәгатьләр төрлечә була. Бар татар теле 2 сәгать, әдәбияты 1 сәгать. 8-нче класста әдәбият 1 сәгать, татар теле 1 сәгать. Сәгатьләрне бераз кыскарталар. Шунысы бар инде. 2 татар теле 1 әдәбият бара бүгенге көндә. Дәресләр үзенә бик киме бетте дип әйтеп булмый. Әдәбият дәресе 1 сәгать әзрәк инде әлбәттә. Мәктәпләрдә татар теле сәгатьләре кимегәч, Йошкар-Олада аны мәдәният үзәкләрендә, Чабаксарда исә мәчетләрдә укытуында җайга салганнар. Катнаш семьялар күп булганлыктан, гаиләләр күп булганлыктан балаларның күбесе үзләренең татар телләре, ана телләрен белмиләр. Совет заманында шәһәрдә үскән татарларның әти-әниләр үзләре туган телләрен, татар телләрен белмиләр. Аларны инде без гаилә белән бергә чакырабыз. Татар телен өйрәнү китапны ачып китаптан гына өйрәнү түгел. Аны сөйләшә белә тәртибен белергә кирәк. Телевизордан карап тәртибен алар аңларга тиеш. Кем күрештә тәртибендә үйләрендә сөйләшмәсәләр, без сөйләшмәсәк балаларыныкlar белә каждый өйдә безнең телебез дә, милләтебез дә югалачак. Мәктәп директорлары белән эшләребезне алып барабыз. Шу үзебезнең Урмай авылларында, Тукай авылында булсын, Чувашиядә да бу инде проектлар таралды. Әлхәмдүлилләһ, балаларны шулай мәчет аша, мәдрәсә аша чыгарырга безнең ниятебез. Форум барышында кайбер мәктәпләрдә дәреслекләр җитмәве дә ачыкланды. Мен өчен дигәндә, менә 8-нче сыйныфта әдәбиятның белмән юк дисәк тә була. Иске вариант белән укыйбыз, әмма ләкин әсәрләр яхшы укымыйды. Минем фикерем, менә хәзергә чыккан, менә ФГОС белән чыккан китапларда андый ук эчтәлекле әсәрләр юк дип әйтсәк тә була. Аннан соң бирелә нәрсәгә тагын балаларның возрастына туры килмәй әсәрләр. Безгә дәреслекләр кирәк. Без менә 90-нчы елгы башлангыч мәктәптә укытабыз. Бар безгә мәктәпләр җибәрәбез, Татарстанда җибәрә, Конгресста җибәрә, республикабызда булыша. Әмма дә ләкин ул җитми безгә, җитми. Әйтергә кирәк, безнең Мәгариф министрлыгы үзебезнең дәүләт программалары нигезендә регионнарга безнең дәреслекләр бүлеп бирә. Ләкин ул тиешле күләмдә, без тиешле күләмдә тәэмин итә алмыйбыз. 100% тәэмин итә алмыйбыз. Бүгенге көндә 89 татар теле һәм әдәбияты дәреслекләре ул безнең федераль исемлеккә кертелгән. Шуңа күрә һәрбер субъект үзләренең татар теле дәреслекләре белән һәрбер укучыны тәэмин итәргә тиешләр. Чувашстан Мәгариф министрлыгында милли телләр буенча белгеч булмау да зур кыенлыклар тудыра. Министерство образования буенча бер ставка сарарга булдык, методист татар теле, татар әдәбият буенча. Төбәктә татар теле һәм әдәбияты укытучыларын берләштерү, аларның эшен камилләштерү һәм методик ярдәм күрсәтү өчен укытучыларның республика советы оештырылды. Аңа җитәкче итеп тәҗрибәле ана теле мөгаллимәсе, Чувашстанның атказанган укытучысы Зөлфирә Таҗетдинова сайланды. Чувашстаннан Рамис Сафин, татарлар.